Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез фырсат тапшыруын карыйсыз һәм бүген без сезгә программа кысаларында керәшеннәрнең зур бәйрәме Петров көне ничек узуы турында сөйләрбез. Кызлар, әйдәгез болынга. Җәйдәм җиләк, җәйдәм җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай күрәм. Җәйдәм җиләк, җәйдәм җиләк, җиләктән кайтып киләм. Җир җиләге ничек тәмле, сезне дә шулай күрәм. Узган гомерләр әңгелә буйларында, тату булсак иделәр. Җиләктән кайтып киләм, җир җиләген ишек тәмле, сезне дә шулай күрәм. Җирем җиләк, җирем җиләк, җиләктән кайтып киләм, җир җиләген ишек тәмле, сезне дә шулай күрәм. Петров көнне җыйган үләннәрнең файдасы бик күп диләр. Шуңа күрә дә шушы көнне үләннәр җыярга тырышканнар, чөнки дарулар менә шушы үләннәр бит инде ул. Шушы көнне яшьләр кичкелеген уеннарга, җыенга чыкканнар бит инде. Ул вакытта хәтта шушы үләннәр буенча да алар ярышлар оештырганнар. Караңгы төшкәчтен кызларны үлән җыярга җибәргәннәр. Именно караңгыда 12 төрле үлән алып килергә тиеш булганнар алар. Урманнарга кереп, һәм кем беренче бер-берсен кабатламый торган 12 төрле үлән алып чыксалар, алар бу дөньяда иң бәхетле кеше саналганнар. Кара урманнарның аюрдасында бар тимән нәркис тимәлләли. Кара урманнарның аюрдасында бар тимән нәркис тимәлләли. Кар үрәкләр йөзәдер, әрәмәлә күлләрдә. Җыян дуслар җыелышка, чәчәк ата гөлләрдә. Кар үрәкләр йөзәдер, әрәмәлә күлләрдә. Җыян дуслар җыелышка, чәчәк ата гөлләрдә. Кадерле дусларым, менә безнең керәшен халкында шушындый шигүле биштәрләр бик зур бәядә тора. Шушы биштәрләрне яш килендәр һәрбер бәйрәмнең Петровның бәйрәменең сабан туена зур бүләк итеп биргәннәр. Инде шушындый шигүле биштәр бирмәгән киленне уңмаган килен дип тә уйлаганнар авылдагы күрше күләннәр, әйме. Шушы биштәрләрне мәйданда батыр калган җигетләргә, ат чабышында килгән, беренче килгән атларга шушындый шигүле биштәрләрне муеннарына салганнар. Менә шушылай иттереп, батырга да шушылай иттереп шигүле биштәрләрне куйганнар. И ат белән килгән җигетнең муенына тоже шушындый шигүле биштәр куйганнар. Бу безнең горурлыгыбыз, безнең бәйрәмебез, безнең иң матур бәйрәмебезгә зур бүләгебез. Без кичкенә вакытта безгә бу Петровларны эш белән каршылау янында да хәзер инде тик утырабыз. Әниләр уракта, әтиләр печәндә. Петров көн итеп әти сарык суядыр, без әтиле булдык. Әни эштән кайткач, урактан кайткач пешеренә. Безгә җигереп уйнарга уен гына булсын. Аштан кайта да халык, ул чагында бик туклык, байлык юк. Булган әйберсен ашый, кемнең бар ул, кем бар кеше сарык суйса, юк кеше бәрәңге дә пешергә бәрәң бу Петровга яңа җитми, иске беткән. Ну, барыбер, бөтен яшьләр матур киенеп, олысы, кешесе, баласы, чагасы уенга чыгая. Көтү кайтып мал керттеңме, бар халык урамда. Бик күңелле әй ул чагында. Хәзер халык бик бай булса да, әйәм бетте, бәйрәмнәрнең әйәме бетте. Урамга чыгып утыручы да юк, карчыклар да бетте нишләптер. Петров инде шул чәчәкләр бәйрәме бит.
Бала шаға таралабыз. Бұлыннарға бізде Айу көлі деген, бір татар жылғасы деген есімні жылғалар бар. Құзғалақ жейіп, көплер құзғалақ шөрпасы пішіріп те Петрау ұзғардылар. Біз белеке шақ, жоқ шақ бейт ол. Петрау күні шешеклер жияйын. Бала шаған шағып жіберелер басуларға. Анда ашытырған құзақ жайып қайтсалар құзақ ашау. Қозағы пайдалы, шоны жарып аш пішірелер шул күнні, бала шағасы қозақ жеп қайтса, шешек жеп қайтса, шул шешеклер білен шейселер, сібіркілі кішілер сібіркіге, жерштен қайтқан дорман қырлап қайтып сібіркі сындыралар, ол сібіркілер Петрау сібіркісі деп шабын ойында. Бар енді бары бар ие. Шанасыз ма, дұрыс ма? Шанабыз, шанып ешедік біз. Қазірде шанабыз. Ешіләні шандыру ауыр. Петрау күні пішірініу, әзірленіу, әлі қонақлар Петрауының екінші күні келе. Бүтін көрші ауыл бізге жиыла. Азақы жейділігі бейрем бойыма. Ақтөбе, Шебие, Аулаш, Мартыш, Қошайның өзінде жеріклі, Шермеш, Байғыл, Малы, Афанас бүтін ауылы біле тола біздің ауылға. Бүгін Петрау, әйдегіз бәйрем етігелі бірге әрешіп балық түтілер білен бірге. Әйдегіз әлі кіргелі. Әлі жүрлейм әлі көбейді. Жүрлейм әлі, жүрлейм әлі, жүрлейм әлі көбейді. Балық түтейі де мекен, ешігін шақығыз әлі қызлар. Балық түтей, қунаққа келдік сені. Балық түтей. Әлі ешіптейінде. Әлі жұқлап жатамын Петрауда. Балық түтей. Балық түтей пайда екен. Қунақтылар келе екен. Петрауға келдік сені, балық түтей. Аруғына тұрасыз ма? Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Аруғына жәшейбіз, әйдегіз. Амин, амин, шулай болсын. Әйдегіз үйге кіріп, біргелешіп бейрем етігелі. Әйдегіз. Қунаққа келеміз, балып түтей, қаршаласың ма? Әй, қаршылығым, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Тынышлық болсын қойықларға. Қонаққа келдік сізге көрші ауылдан, жырақ жылына жақын етіп келдік, сағынып келдік. Бек шырақшасыларымыз келді, шосы Петрау бәйрәмдерін күтіп алдық. Бегірек матыр шосы бәйрәмдер. Қарағыз әлі біздің үс киімдері нендей матыр. Бұл үс киімдері бет біздің әбей бабайларымыздан қалған. Бек асыл біздің үшін бек кіммәтлі, бек дәрежәлі үс киімдері. Тамақсалаш, біне бас киімдеріміз бүтінісі де. Әтейлерден, әбейлерден, әбей бабайлардан қалған бітінісі де. Біз шушыларының қадырлап, сақлап кейіміз. Әлекі, әлекілеріні жоғалтмасыға, бізден қалушыларда жоғалтмасыны ет. Бүйік сақласынлар, қадырлап, ұнатмағыз ешілерсіз балақайларын. Бүгін біз Балшықла ауылына келдік, Балық түтейге. Балық түтей шушы әйінің құжасы, ол біздің бек матур қаршылады. Үстелеріне темні ризықлар әзірліп, бізні темні ризықлар білен үстел арасына отыртып, қонақ етті. Міне енді шушы бейрәмдерде біз күрешінлер бүттін туғаннар білен, Құршы ауылдан келген мүсілмен халықлары білінде
бәйрәм сайын чырашабыз, тату яшибез, Аллаға шөкер. Бер-беребезгә кунакка йөрешәбез. Инде без керәшеннәр шушы бит Петров бәйрәменә, Петровга каршы да киләләр кунаклар. Өй тулып, һәрбер өйдә кунаклар була. Петров бәйрәме безнең иң матур, иң көчле, бик көтеп алган бәйрәмебез. Бик ерактан туганнарыбыз кайталар сагынып. Шушы Петров бәйрәмендә чырашабыз инде без. Әйе, кереш шушы Түбәнкама районында бер ничә керәшен авылы безнең үзара тату яшибез инде. Кунакка йөрешеп шушылай ашсулар белән. Инде бу Петров бәйрәмендә керәшеннәрнең бик олы ашсуы свежий сарык ите була өстәлдә. Петров көнне сарык итеннән бөтен туган-тумашалар авыз итәләр. Аннан соң инде Петров бәйрәмендә яшьләр барысы да җыенга баралар. Мәйданнар була, сабан туйлары, монда зур көрәш була. Бөтен халык үзенең шушындый менә матур киемнәрен киенеп, бәйрәм җыенына җыелалар. Шулай итеп, менә без бүген палык түтегә җыелдык. Өлкәннәрне зурлап, менә бездә шушылай дип тә җырлыйлар. Әниләрне шушылай өстәлнең түр башына үске як, югары якка утыртып, киленнәр, балалар, шушылай җыелган кунаклар барысы да җырлыйлар өстәл арасында. Җырны былай дип җырлыйлар. Урманнарга кердем башкаем әйеп, утын гала тәүгел тая кала ай тая кай әтекей әнекейләрне хөрмәтләп басыйык тауганнар аякала. Петров җәйнең азакы православный бәйрәме. Рәхмәт инде бар туганнар җыелып. Шушылай матур итеп җылларыбыз тыныч булсын. Тормышлар тыныч булганда балалар шат бер күңел белән. Гөрләп тора басу кырлар, гөрләп тора өстәл түрләр. Бик куанычлы, бик сөенечле бәйрәм инде. Илләребез тыныч булсын. Шушылай татулыкта шырашырга язсын. Алдагы Петров бәйрәмнәрендә каршыларга безгә бергәләшеп исәнлектә сый хөрмәтләр белән шушылай мул өстәлләр арасында утырырга язсын. Амин. Амин. Шулай сөйләнеп кайтсыннар, йортларына, илләренә.